Яшерен дустыңнан кем дейсіңме? Башыңны ватма. Теләмәсәң дә туры килер уйнарга. Бу сүзләр сезгә атап язылган. Сез шактый популяр булып барасыз. Нишләп ул сезгә мөрәҗәгать итеп яза? Үзеңне гадел хөкем дисәң, күзгә карап әйт миңа. Син дә бит гади кеше генә. Һәр кемнең үз бәясе була. Эй, син кем тагын? Гадел хөкемлек. Килергән мәллә? Син үзеңдә моның бер өлеше. Ни дияргә телисең? Тиздән күрерсең.